Язгычылар, бүгін Яшыл Үзәннең Горький мәдәният сарайында Илнат Фархуллин концертын карыйбыз. Кайтып килик әнкәйләргә. Бөтен булмак шәкелләре җыеп алып. Йолдызларны кояш аңа уратып. Җан айда идем әнкәй сине янга. Башына кияр иңем кала сине алда. Яшыл Үзән газетасының язылышчыларына кайнар сәлам. Мин Илнат Фархуллин. Бүген Яшыл Үзәндә беренче үземнең сольник концертымны бирдем. Бик зур рәхмәт Яшыл Үзән тамашачыларына. Киләсе елларда күрешеп торган насыйп итсен Ходай Тәгалә. Мин сезне яратам.